Hamımız hayırlı gün barımızga da. Hürmetli olmuşlukları, hürmetli mektep direktörleri, uğraşlar bizden uğraşlar payda. Öyle Allah, yine bir gibi. Bizden felçerler, çıkışlar bölümü yetekçiler bizden. Bizim de bilen karab bitemiz. Yurttaylık kullanıklarının neticelerini teröristler sana artık bara. No, aktanış boyunca bizden ofisiyel terkergen bir şırak var indi. Biz avlunda bizden hanım boyunca indi sizge informasiya bergen idi. Alay başka tüfü bizden adı terkergen şıraklar yok bu günde. Tilakay boyunca biz kutlar şekillerini bulganı yansının neticeleri geldi. O da bizden отрицательный пойти. Но пока районда ситуация. Может быть, чултылышкина bizlerge жетмегені, может быть, bizlerge etmegені. Өткәріп тәжібәр бұлар сының бұлар өмірге. Жібәтләу ішләсә, әлбәттәне, одар бар сының командаға. Луиза, Махьянова сының командаға шулай ук. Вақытында оперативна реакция бара, әріп айтқан қонақ бойынша, случай бойынша шуңа күрә. Ал башқалары sizге вақытында информация беріп тұрасыз. Шуңа күрә бір неде тыныштанырға сәбәп болғанса, бүгінгі күнде ikisinden яңа режимда эшләй башладык без. Алар турында инде сезгә информация җиткәргәнсә, обязательно масочный режим, unda печатка беттә маска булырга тиеш. Пока мөрәҗәгать принять итмәде, шуңа күрә шушы режимда без синнән эшләргә. Шуңа карамастан тормыш дәвам итә. Мисалан, тойларны да үткәрергә мөмкинлекләр булыр дигән информация бар. Где-то июньнең 20-ләре тирәсе. Шуңа карап сез шамалай торсагыз иде. Безнең инде демографик күрсәткечләргә килгәндә, туучылар 4 айда 57 булып, узган елга карата 28-гә кимегән булып тора. Апрель ай кисимендә 16 булып, 1-гә генә кимегән. Үлүчеләр 15-гә кимегән. Бу безнең алдагы айларда да инде февраль айында шактый күп иде. Үлүчеләрнең кимүе апрель ай кисимендә 8-гә кимегән булып тора. Язылышы 13-гә кимегән. Апрель айында 6-га. Һәм иң уңай күрсәткеч дип әйтер идем. 23-гә безнең аерылышу кимегән. Инде апрель айында бөтенләй берәүдә булмаган. Ансына шы карантинга бәйле рәвештә булгандыр инде. Загыз эшләмәгәндер. Загыз эшләсә булыр иде. Нитәләрдә? Шират Ике айдан барган бергә үтәйләр диме? Тәгәя. Гомуми үлем структурасына килгәндә, кан әйләнеше белән бәйле үлемнәр безнең 1-гә кимегән, апрель айына карата 2-гә, һәм иң күп кимү безнең онкология буенча, бу узган елга карата 4 ай буенча да, һәм инде апрель айына карата чагыштырмача 6-га кимегән булып тора. Шулай ук сулыш алу системасы безнең узган елга карата ким, тышкы сәбәпләрнеке, һәм инде арткан булып тора безнең тышкы сәбәпләрдән башка авырулар 1 айлык кисимдә караганда. 3 яшендәгеләрнең үлеменә килгәндә, барлыгы ел башыннан 26-ны тәшкил итә. Узган елга карата 2-гә ким булган булса, апрель айында да 2-гә ким булып 6-ны тәшкил итә. Йөрәк кан тамырлары авырулары безнең 1-гә ким булып тора. Онкология белән ашкайнату арткан булып тора. Тышкы факторлар һәм инде башка авырулар кимегән. 55-60 яшь аралыгында үлүчеләргә килгәндә, барлыгы 24 булып 2-гә кимегән булып торса, апрель айында динамика бирми. Онкология, ашкайнату, сулыш алу системалары арткан булса, башка авырулар безнең инде 5-гә айлык кисимдә караганда 2-гә кимегән булып тора. Үлүчеләр безнең яшь аралыгында караганда барысы 143 булып 15-гә кимегән булып тора, һәм инде шуларның 85-тән югарылары 66 булып 46% тәшкил итә, һәм 25-гә кимесә 60 яшьтән югарылары 85% тәшкил итә, 9-га ким һәм 3 яшендәгеләр инде 2-гә
ким болып, 18% тәшкил итә һәм 26 булып тора. Апрель айына караганда безнең 33 булып 8-гә кимегән булса, 80 яшьтән югарылары 11-гә, бу инде безнең еллыктан караганда да иң күп кимегән булып тора. Безнең инде өлкән яшьтәгеләрнең яшәү гомер озынлыгы арткан булып торамы, аларның инде әйбәтрәк динамика бирә. 60 яшьтән югарылар 9-га ким булса, 3 яшьтәгеләр инде узган елдагы сонда калган булып тора. ВОП врачларның эшчәнлегенә килгәндә, безнең инде бу коронавирус белән бәйле булгач, флюорография һәм маммография күрсәткечләре инде план үтәлмәде, аларны күрсәтеп тормыйбыз. Башка төр критерийлар буенча эшчәнлектә безнең беренче урында Светлана Бахтияровна, шулай лидерлыкта безнең Иршат Ханафиевич, Рифасаняхна һәм Сәлимовалар тора. Инде орткы позициядә Альберт Америч белән Наиля Рафаэльевналар. Монда инде кайсы критерийлар икәне күрсәтелгән. Гаиләдәге җанҗалларга килгәндә, безнең ел башыннан барлыгы 27 җанҗал теркәлгән булып тора. Шуның 6-сы апрель айында Тоцук су җирлегеннән Ямалы Пуша җирлекләреннән берәр һәм Окыныштан 3 җанҗал теркәлгән булып тора. Эш яшендә вафат булучыларга килгәндә, безнең Тот Ямалы җирлегеннән берәү, Тот Талашыктан берәү, Чулманарат, Аккүз, Шуракай, Пуша җирлекләреннән берәр кеше вакыйлыкка күчкән булып тора. Булар буенча инде Айдаровка конкрет әйтеп китер. Безнең берсе Ямалы җирлегеннән эчү нәтиҗәсендә агулану Белебетергә кирәк буенда антисептик эчеп үлгән булып тора. Токталашык җирлегеннән безнең эчү белән бәйле түгел, аерылган әти-әнисе белән тора, буенда йөрәк белән мәрхүм булган. Чалманарат җирлегеннән бу 2010 елдан бирле рак авыруы белән учетта торган граждан булып тора. Аккүздән берәү безнең авария нәтиҗәсендә, Шуракайдан өйләнмәгән, бу инде беренче группа инвалид булып тора. Һәм инде Пуша җирлегеннән шулай ук авыру ашказаны асты безе авыруы белән бәйле граждан. Бер кешегә туры килгән алкоголь безнең әле апрель айыныны тотмады. Без инде март айынын күрсәтеп китәбез. Монда безнең монда инде әйтеп китәсем килә, безнең апрель айының алдагы айныкында күренер һәм ураза ае бара бит инде. Узган ел безнең күп кенә авыллар шушы ураза аенда аракы сатуны кибетләрдә туктатканнар иде. Әлеге матур традицияны безнең быел да Ойман, Әтәс, Кусы җирлекләре, Аккүз авылының бер кибетендә, Югары Багарды, Иске Солтанга, Яңа Җияш, Чүгәне авылларында да аракы сатуны туктатуны оештырды авыл башлыклары. Сезгә менә шушы матур традицияны дәвам иткәнегез өчен рәхмәтләремне җиткерәм. Һәм гомумән инде җирлектә аракы сатуны киметү буенча эшчәнлекне дәвам итүегезне сорар идем. Безнең бу таблицада бер кешегә туры килгән аракы сату, моны инде динамикада күрсәтмәдек. Безнең Кескәй җирлегендә сатылмый булып тора. Усыда бер кешегә 0,1 литр, Әтәстә 0,1, Мәсәде, Ойман, Аккүз, Октанышпа җирлекләрендә шулай. Һәм менә монда безнең район күрсәткече 1,01 литрны тәшкил итә. Шушы район күрсәткеченнән түбән булып Токталашык, Киров, Октаныш, Пуша җирлекләре тора. Булар инде күренә. Узган елга карата безнең аз гына кимегән булып тора. Куллану инде динамикада биргәндә район күрсәткеченнән безнең уңай динамика дип әйтәбез инде киметкән җирлекләр булып Усы, Байсар, Мәсәде, Кормаш, Шуракай, Суксу, Әтәс, Тилекәй һәм Аккүз җирлекләре була. Инде арттырган җирлекләр безнең Ойман, Түккә, Токталашык, Күҗәкә, Сәфәр, Октанышпаш. Бу җирлекләр инде алдагы айда да
Айтады квартал бойынша қарағанда біздің шулай ортқан болып тұра, орақы қолдану район көрсеткішінде біздің бір кішіге орташа 2,86 литр туры келе. Шошы район көрсеткішінен кемірек болған. Желіклердің көресінде әтес, ұсы, мәсәді, ойман, оқтанышпаш, күші, пұшы, әйгүжеке, оқкүз, йоқшай, Хаминде біздің ойышқа қадар көріне таблицада көбірек қолданған желіклер болып енді біздің Керов, Пұшы, Оқтаныш, Топтолашық, Бойсар, Сұқсу желіклері тұра. Динамикада көрсеткенде біздің кемітуші желіклер болып Ұзды, Мәсәді, Шурақай, Құрмаш, Ойман, Ескі Бойсар, Телекей, Әтес, Ақкөз, Шолманарат желіклері тұрса, көп қолданған желіклерді біз енді 523% қорағанда бір кішіге 2,33 литр тұр келе яңайлым, сәфер, тоқталашық, түкке, йомалы, көжеке, көші желіклерінде бұл бек көп көлемде. Жоң көрі олғашықлар енді бұл таблица бойынша нәтиже жасасағыз еді. Әне қадар олды? Uzman kvartalini bilen çalıştıranda şimdi prasını çekti. Әне бұл қадар разница? 2,33 olmayan olganlardan ortak tükelenmeyin mi? Prasın paketirgenlerine kvartalini çalıştıranda şöyle çalışar. Lütfen artışı var da bakıyla. Noğalarda doğruda işbeyircilik var mesela köşeler. No, uzman yılға korata orkaş barını tezkeri yapka dinamika ketken muhtemelen. Cevap ver, niye ozganlığa koyağında senin bir şartlar vaktan ara kısatın? Eşensek oğul başlaydı. Niye analizde koyağınız? Onda ki, yansız diğer bir işgal oturda salamasın mı dersin? Ersiz adıyla, sırf gidersin. Ne? Reytan etmeyin. Enderliksiz kilolojiden bu sonlarını bilmeyizlerdi, koyanamayasın. Әне жібермейсі ғалай сәрдеқан. Жібердісін, таблицаны жібердісін, егерді үшке қатылы. Адырматтан ішек шуға шайалы сенің. Шам ал Адырмат магазин іште баштағанласып, ішердің ағай алып. Айда yok қағай. Қатырбасағыз, правил. Onlara. Seferden işi bana söylediler. İnsanlar onlara koramayısınız, şuna analizler kılıp sırıp koramayısınız. Kilesiz diye oturasız iyi. Bir şan mertebe varsa biraz ilerisi şunu anlatalmayısın bu işitten. Болған рейдлер, үшмә кыдыйын тұрышлары һәм кыдыйын комиссиясының ішчәнеге белән таныштырып китәргә рөхсәт итегез. 27 апрель көне видео кутраша комиссияның чираттагы утырышы булып узды. Утырышта 19 административ эш каралды. Шуларның 3-се яшүсмерләргә карата төзелгән протоколлар, берсе гражданның яшүсмергә алкоголь эчемлеге ишеткән өчен төзелгән протокол, 11 Россия Федерациясының административ хукук бозулар турында Кодексінің 535 мәттәнің бірінші кесерге бойынша бұбәлік болмаған баласына тиешті тәрбие бермеген ата-аналарға қарата түсірген протоколлар бірсе 535 мәттәнің екінші кесерге бойынша суд қарарын өтемеген отаға қарата түсірген протокол административ құқық бұзулар турында Татарстан Республикасы Кодексінің 3-11 статьясы негізінде екісі ата-анаға қарата түсірген протоколлар. Барысына да административ штрафлар салынды. Һәм bir ғана енді келесі отырышқа шақырылды. Барлығы енді біздің мынау кыдыйын отырышында 39.100 сум көлемінде штрафлар салынды. Бұл граждандар енді біздің әлім жерлігінен Оқтаныш, Айыш, Пұшы, Үлімен, Көжеке жерліклерінен әтиянилер болып тұралар. Һәм енді әлім жерлігінен тағын бір әти кіші, һәм әлім жерлігінен біздің bir әти кіші һәм бір Bolağa 6-7 protokol düzüldü. Şişmeler boyunca nasıl yapsalar gerek değil nasıl? Şişmeler boyunca mına boyunca 4 bola yolğuzluğunu yaşayıp İrat bile yaşamasa da
3 bala üstüne 4-sini tağılıp qaytdı betinde. Onda yine şistalık da жетip etmem. Әлі жердегі бойынша, әлігі жергілікте біздің 10 ғаилә 20 бала есепте тұра. Узған ел есепте 7 ғаилә еді, анда 15 бала еді. Рейд барышында бірнеше ғаиләні есептен түшіру бойынша сөйлесулер болды. Ходатайстволарны инде МСРК-га шушы арада тапшырырга кирәк. Үз изоляция вакытында яшүсмерләр полиция хезмәткәрләре тарафынан тоткарланып, аларга протокол төзелә икән. Әлеге протоколларның КДН комиссиясы карый. Административ хукук бузулар турында Россия Федерациясы кодексының 20.6.1 статьясының 1-нче бүлеге нигезендә кисәтү яки 1000 сумнан 30 меңгә кадәр штраф каралган. Күргәнебезчә, штрафларның суммасы зур. Әгәр дә инде ул ялгышлык белән генә ләгә икән, без инде бу яшүсмергә предупреждение бирергә тырышабыз. Әгәр дә ул менә эшкән килеш плюс шуның өстенә ләгә, мондыена инде предупреждение белән генә калдырып булмай. Әле мәсәлән, бер яшүсмер урлашып ләкте самоизоляция вакытында, аңа да бит инде штраф сукмый булмый. Шуңа инде һәрбер очракка без индивидуаль якын килеп эшлибез. Шулай ук безнең рейдлар дәвам итте. Тилекей җирлегеннән әлемдә Тилекей җирлегеннән күчеп килгән 4 бәлек булмаган баласы булган бер хатын-кыз сожители белән яши, бер җирдә дә эшләми, өйдә чагыштырмача чиста пожар сигнализаторлары кую кирәк. Безнең инде бүгенге көндә Аккүздә менә 3 гаиләдә 5 бала булып тора, әлемдә инде 10 гаиләдә 20 бала контрольдә булып тора. Узган елдагыларга карый инде без монда арту сизелә авыр гаиләләр буенча. 8 апрель көнне үз изоляция вакытында авыр гаиләләрнең хәлен тикшерү максатыннан комиссия тарафыннан рейд оештырылды. Уразай җирлегендә Куян авылыннан, шулай ук алда итеп киткән гаиләләр, Лиман авылыннан, Айыш авылыннан алда итеп киткән гаиләләр каралды. Тилекей җирлегендә шулай гаиләләр каралды. Әлеге рейд вакытында гаиләләр имин генә иде, һәм бу гаиләдәге балалар барысы да дистанцион уку белән мәшгульләр иде. Ләкин әтәс һәм Күҗәкә җирлегендә яшәгән, элек Соп гаиләсе дә булып торып, аннан учеттан төшерелгән 2 гаилә безнең кабаттан эшүчелек белән шөгыльләнеп алдылар. Әтәс һәм Пушы авыл җирлекләре башлыклары хәбәре буенча, Апаш авылында күп бала анасы электән дә эшүчелек буенча Соп гаиләсе буларак исәптә булган. Ана кеше балалары янына кунарга да кайтмыйча, элеккеге ире белән эшеп Пушы урамында йөрү ачыклана. Берничә көн үткәч, әни кеше кайта. Һәм шулай ук комиссия тарафыннан җирлеккә рейд оештырылды. Әни кеше белән сөйләшүләр алып барылды, сигнал картасы кертелде. Һәм инде бу гаилә белән даими көндәлек эшчәнлек тагын кирәдән башланып китте. Авыл башлыгының көндәлек бу инде контролендә. 15 апрель көне Күҗәк авыл халкыннан участок вәкиленә яшь ярымлык баланың карамыйча ишеп йөрүе, әти-әнинең яшь ярымлык баланы карамыйча ишеп йөрүе турында хәбәр керә. Урынга полиция хезмәткәрләре чыга. Ата-анага икесенә дә протокол төзеп, кисәтү ясыйлар. Ләкин шул ук көннән ата-ана эшләрен дәвам итә. Фельдшерның вакытында хәбәр бирү нәтиҗәсендә комиссия шунда ук рейд оештырып җирлеккә бара һәм баланы район больницасына балалар бүлегенә вакытлыча урнаштырып торырга мәҗбүр була. Комиссия членнарына әни кеше яный, теләсәнең дип ширак сүзләр әйтә. Бүгенге көн вазгыятендә балалар йортларына кабул итмиләр балаларны. Район буенча авыр гаиләләр динамикасын күрәсез 3 айлыкны куйдык бит инде. 3 ай эчендә безнең 8 гаилә, 11 бала исәпкә куелган. Узган ел бу вакытка 89 гаилә булып 190 бала булган учетта, бүгенгесе көндә 98 гаилә, анда 201 бала. Бу шактый саннар инде. Шулай ук Соп базасы белән таныштырып китәм. Бүгенге көндә безнең 12 гаилә, 22 бала Соп базасын тәшкил итә. Күреп торасыз, менә Актаныштан 7 гаилә, Кировтан, Уразайдан, Шуракайдан, Күҗәкәдән һәм Бугададан безнең гаиләләр. Булар инде безнең иң куркыныч хәлдәге гаиләләр дип атала. Социаль реабилитацион эшләр эшләнеп тә, гаилә, ата-аналар авыр тормыш ситуациясеннән чыгарга теләмәсәләр, яшәү шартларын уңай якка үзгәртмәсәләр, балаларына тиешле шартлар тудырмасалар, КДИ комиссиясы ата-аналык хокукыннан мәхрүм итү буенча
опека һәм попечительlik бүлегенә судка юллама әзерләү карар чыгара. Ата-аналык хукукыннан мәхрүм итү профилактик органнарының эшчәнлегендә соңгы чара булып тора. Чөнки һәр бала үз гаиләсендә, үз әти-әнисе янында тәрбияләнергә хукуклы. Бүгенге көндә елдан артык эшләүләр дә тиешле нәтиҗәләр бирмәү сәбәпле, сау гаиләсе буларак исәптә торган 4 гаиләдәге 5 ата-ананың 11 балага карата ата-аналык хукукыннан мәхрүм калуы мөмкин. Аларның барысының да документлары район судына тапшырылган. Әлеге ата-аналарның суд булганчы уңай якка үзгәрүләренә ышану юк. Сезгә минуска эшләй торган әйбер булган көндә. Шулай булгач, безнең максат берсенеке дә, безнеке дә җирлектә яшәгән һәр баланың яшәешен тәэмин итү. Аңа күрә Алга таба да дәвам итегез. Алга таба да без шушы эшебезне алып барачакбыз инде. Бары үзенең әкрен сада җимешләрен бирә, аның аякка үзгәрәннәр дә бар бу араларда. Татарстанның картасын карасак, безнең инде коронавирус теркәлмәгән районнар 3 кенә район калды. Ул Минзәлә, Зәй һәм безнең Калбалык бистәсе. Калган менә бу кызыл кружоклар бөтенсе шушы коронавирус теркәлгән районнарны тәшкил итә. Бүген көндә инде безнең Татарстан буенча 1980 случай теркәлгән. Соңгы тәүлек дәверендә 61 плюс инде. 843 кеше дәваланды. Бу безнең 20 почти 5% тәшкил итә инде. 7 кеше үлде. Бу инде 0,3% тәшкил итә. Иң күп безнең теркәлгән инде ул әлбәттә Казан, Чаллы, Нижекамск. Бездә инде шушы инде әйтеп киткәнчә бер случай теркәлде. Шул апрель азагында әйтергә кирәк. Безнең инде шушы март ахырыннан бері 23 марттан 281 кешене без медицина күзәтү астына алдык дип әйтергә кирәк инде. Булар инде шушы предписание белән һәм симптомнары булган кешеләр, контактный кешеләр. Вот без инде моны эшлибез шушы поликлиника көче белән, фельдшерлар көче белән һәм шулай участковый больница, амбулаториялык көче белән. Бүгенге көндә шуларның 51-е медицина күзәтү астында калды. Вот 154 анализ алынган бу кешеләрдән, шуның 132-се безнең кайтты бүгенге көндә, алар барысы отрицательный, и 22 анализ безнең пока бүген эштә, аларны көтәбез. Бу 51 кешенең карасак авыл җирлекләре буенча булар 11 авыл җирлегендә калдылар. Менә слайдта күренә: Октаныш, Иске Теләкәй, Сәфәр, Зөбәер, Күҗәкә, Кашкын, Иске Зияш, Олиман, Аиш, Кирова, Әҗәкүл. Вот. И бүгеннән инде без баштардан уже 2 кешене неге алабыз, күзәтү астына. Хәзер инде мин больницаның непосредственный эш барышына тукталып китәсем килә. Без инде бу ситуация карамастан үзебезнең штатный рәвештә эшебезне дәвам итәбез. Ашыгыч ярдәм, шиктезгесез ярдәмнәр булса, булсынча тормышка ашырыла. Безнең инде 4 ай эчендә Ават әйтәсем килә бу коронавирус буенча. Зур мероприятиеләр булырга тиеш түгел, зур җыелулар булырга тиеш түгел, обязательно маска булырга тиеш, обязательно перчатка булырга тиеш. Элементар моңа хәтта инде чаклану саралары кулландырылып, шуны дәвам итегез. Әйтәм бит, может быть, әйбәт кенә булса, безгә килеп җитмәйчә, картта җибәреп булыр. Күпмедер инде спортка таба китәбез бит инде, шулай булачак, пока безнең бер очрак бар. Монсы да безнең контактлар булмады, Аллага шөкер, булай гына әйткәндә. Шуңа күрә үзебездән тора. Моның өчен нормаль әйбәт слаженно бер-беребезне аңлап эшләдек. Без инде көн саен иртән җыелабыз бит инде бу мәсьәлә буенча, авыл башлыклары, фельдшерлар, үзәк хастахана, Войза Махьянова службасы, Эчке эшләр бүлеге, прокуратура берлектә. Шуңа күрә йомшатмайча алып барсак, шулай итеп үтеп тә китәбез Алла берсе. Менә теге тынычланып алырга тиеш түгел мәсьәлә буенча. Больницада инде безнең 4 айда 1597 кеше ятып чыкты. Скорый безнең почти 3 меңгә кадәр вызовка чыкты. Кайтып штатлы рәвештә эшебезне алып барабыз. Йөрәк қан тамырлары көрәш буенча инде без БСМПга инфаркт белән 6 кешене җибәрдек. Шуның 5-сенә тромболиз язылды. Берсенең генә противопоказаниясе бар иде. Без бер инфарктка узган елда чагыштырганда кимрәк булды. Бүгенге көндә пока. Безнең шулай обследованиегә җибәрелеп баралар. Хәзер дә җибәрәчәкбез барыбер. Коронографиягә җибәрергә рөхсәт ителә. 33 кешене без коронографиягә җибәрдек 4 ай дәврендә.
bu былтырга караганда 16 көбрәк. 2 тапкыр практически без көбрәк коронографиягә җибәрдек. Һәм бу шулай алга таба да моны шулай арттырып барырга кирәк дип саныйм. Шунтирование йөрәк операция инде бу ачык операция, 3 кеше операция салды. Bir операция көбрәк былтыр була чагыштырганда. Стентирование более щадящая операция 3 кеше ясалды, былтыр 6 кеше булган. Һәм МРТ-кытларга без җибәреп барабыз, 36 кеше пока җибәрелде. Шулай инсультларга килгәндә безнең 22 инсульт теркәлде, шушы 4 ай дәврендә бу 8 инсультка кимрәк пока быел. Булар инде күбесе 21-е, моның 4 сәгать ярым içinde şu sadı üstü kon tamırı üzerine alıp barıp jitkirildi, bu 95% teşkilde. Bizning indi ölüm, iş yaşındagi ölüm şartlarını ham ko'rsatib ketdi. Hozir men mana endi qisqacha anlatib ketaman. Bizning 6 kishi, mana endi 30% yurak qon tomirlaridan, şulay 30%dan ortig'i tashqi sabablar, bir kishi 16% tashkil etadi bu onkolog avrudan, ham birsi пока причинасы устанавливается. Bu indi участокларга келгенде birinchisi mana bu Linas Olbanch участогы Токталышыктан яшәүче. Bu indi болашактан инвалид булып тора, геморрагический васкулит, bunu тяжелое хроническое заболевание инде bu специальный иммунный комплекслар капиллярларда барлыкка килә, буларны воспалять иттерә һәм шулай йөрәк кан системаның эшчәнлеген боза инде. Bu шушы авыру белән учакта торган, шуңа да карамасына шулай алкоголь белән дә мавыккан кеше инде 10 ел дәвамында синдром алкогольной зависимости установлен инде частым рецидивом 5-6 раз в году. Шулай моның потом инде хроническая обструктивная болезнь легких бар, ишемическая болезнь сердца, стенокардия напряжение. Буларның барысында минем әйтәсем килә, все-таки менә шушы геморрагический васкулит торкота инде. Организмны шуның нәтиҗәсе дип әйтергә кирәк. Бу шул хроник заболеваниесеннән инде үлеп китте инде. И плюс моның еще ожирение %58 килограммлык кеше инде здоровый. Не буенча инде. Весы буенча. Ожирениесі 4 степени. Bu yaraldı инде, моның диагнозы подтверждаться ителде, шушы булып тора инде. Икенче случай безнең Альберт Дамич участогы, бу безнең Шура кайнакы 59 яшьлек трудоспособный, бу инде ниде табылды, басуда табылды. Үле гәүдәсе дип әйтергә кирәк, бу инвалид беренче группа 12 елдан бирле алкогольная энцефалопатия в форме деменции. То есть моның инде слабоумие дип әйтергә кирәк, психиатрда ошап торган кеше чыгып китеп басуда үлде бу. Яралды инде, легочный отек легких, диагноз қойды судмедный эксперт, и артериальное воспаление сердца на фоне психического заболевания. Үшінші случай біздің Линас Олбанч участогы, 50 яшьлек ирод, Нижний Герейден, Түбән Герейден, в онкология белән ошата торган кеше, 15 елда моңа операция салган, 5 ел элек онкодиспансерда, бу толстой кишкасында рак болу сәбәпле операция ясала, шуннан соң 5 бу әле эшкә урнаша, эшләй 5 ел дәврендә, шуңа да карамастан моның метастазлар китә инде бавырына, и шушы метастазлардан раковый карциномдан бу быел үлеп китте 13 апрельдә. Но все-таки моның 5 ел выживаемости бар дип әйтергә кирәк после перенесенной операции. Значит, потом безнең 4-нче случай була. Bu kızgançlar karşı 53 yaşlık bu DTP'da ölüp gitti indi bizden. Bu günlerden bu nişaslı случай diye ettirek gerek. Bunun birinde хроник avru da yok, серьезный diye ettirek gerek. Bu kızganç, travması несовместимой с жизнью. Bunda indi диафрагмасы yorulgan diye ettirek gerek. Үпкәсе, кабыргалары сынып кеткен, и внутреннее кровотечение. Смерть на месте происшествия. И 5-нче случай безнең Рафаэль участогы бүлектен бу безнең злоупотреблял инде алкоголь белән, 6 көнне бу эчә башлый. 6 көн эчкән бу неизвестная жидкость из пластиковой бутылкадан, без маркировки. Кич белән эчә бу моны һәм иртә белән шуны эчә дә, бу авырый башлый көчле, моның не югалта бу сөйләшүен югалта, куса башлай, тәшейне чакыра фельдшерны, фельдшер моны алып килә безгә, фельдшерга безнең машина белән инде. Һәм
Бу безнең приемный покойда өлеп китте. Без моны ярдык һәм анализлар алдык. Моның анализы килде. Отравление метиловым спиртом 1100 мг на литр в тяжелой степени. То есть бу сыйыкча ичкен метиловый спирт составында булган бу сыйыкча ичеп бу отравление метиловым спиртом. Шундый случай. Вот. Мындай случайлар безнең бар дип әйтергә кирәк. Шушы зонада 3-нче случай булды. Вот. Город участогында, потом Яңа Курмаш әйтеп битермен албаталар. Соңгы случайны китердем. Менә насым булды мен. Так, монсы соңгы случай. Бүләктән. Әйе, бүләктән. Яңа Курмаштан ипамы. Яңа Курмаштан һәр тагын әйтеп битәм, монсы 60-тан 70-ка кадәр керә. Хатын кыз. Монсы тоже әйтеп битәм. Алгата. И 6-нчы случай бу шешендәгеләр, бу Пущиныкы Закиров Ильяс Рафак участогы 43 яшьлек, вот энекнеке бу инде вот өендә үлә. Шулай опять же шәй инде бу. Берничә атнача бу алгат лектешкән инде бу, даже Мәскәүгә барганнар моны кодирование инде берничә тапкыр. Вот скорый чакырталар, скорый да уже барганда уже үлгәүдәсе просто констатировали смерть. Ну шулай менә не алдыгы анализ, алкоголь в крови 2,4 промилле инде, алкоголь в моче бәүлендә 5 инде. Ну пока гистол, судебно-медицинский спирт гистология җибәрде тукымаларын, окончательно диагноз куймады инде моңа. Шушы тукымаларын анализы кайткач диагноз куям диде инде. Бу инде безнең 28 апрель азагында. Ну барыбер на фоне менә шушы алкоголь нәрсә эчкән. Гаражда по информации есть, что гаражда бу нәрсә эчкән. Тоже. Шушы бу шешендәгеләр һәм безнең шулай үз битендә барыбер отдельно карап китәбез. 70 яшькә кадәр үлүчеләрне дә алар безнең 4 кеше, бер кеше йөрәк һәм кан тамырларының, бер кеше онкологик авырудан, бер кеше ашказаны органнарыннан һәм шулай бер кеше от органов дыхания. Значит, беренчесе безнең участок Найля Рафаэльныкы 63 яшьлек, менә шушы бу хатын кыз. Тоже, в принципе, бу алай җылып печә торган кеше түгел. Гипертониясы бар инде, гипертонический болезнь 86. 2014 елдан бeri учетта торган кеше. Аның буенча диспансеризациядә шул авыру моның теркәлгән инде. Шулай ук моның эпилепсиясе дә бар. Эпилепсиясе дә бу өендә үлеп китә, ярылды. Шулай ук отравление метиловым спиртом. В крови один. Бу 63 яшьлек, гаиләсе буенча Тоже метиловый спирт, отравление, 1-2 грамм на дециметр куб в тяжелой степени. И на этом фоне еще сразу панкреатит роста у нее. Осыли гистологически подтвержденный случай. Вот, нашел случай, был, случай уже. Вот. Шулай безнең тагын мөрсәт Амина Найла Рафаэль участогы 62 яшьлек ир кеше 58 елга Марис Оксонукы. Моның инде 2014 елда бу инфаркт кичерә, инфаркттан дәвалана. Потом бу быел январьда моның инсульт булды. Бу лечится 5-й горбольницада. Вот. Аннары инде бу вроде дәваланды. Ну, ничектер бу тракторга отырган җирдән үлеп киткән. Буга инде бу трактор категорически противопоказано был. Тракторда үлеп, моның диагнозы инде. Шул үз диагнозы леволежелудочная недостаточность, хронический ишемический болезнь сердца. Ярылды инде әлбәттә. Моның йөрәк һәм авырулары бар иде бит, кан тамыры авырулары. Хронический больной инде бу. Инсульт, инфаркт кичергән больной. И безнең участок следующий Ибрагимов Риф Асаняның участогы 61 яшьлек. Бу безнең Ханты-Мансийскидан кайткан 14 елда. Шуннан соң инде бу безнең 16 елда китә Чаллыга, анда тора күпмедер. Но значит бу безнең сәфәрдән соң вакытта сәфәрдә яшәй. Значит безнең бу 17 елда туберкулез табылып дәвалана на Ленинский противотуберкулез диспансерда. Инфективный туберкулез 1-2 степени обоих легких. Вот поздний рецидив. Шуның белән дәвалана 18 елда туберкулездан. Вот шуннан соң инде бу шу учетта тора безнең туберкулезный кабинетта инде под контролем фтизиатра. Вот лечится вроде инде моның клинический излечениесе була. Вот
bu инде безнең менә быел без аны җибәрергә тиеш идек. Мартта противотуберкулезный санаторийга алар шулай план рәвештә дәваланалар инде Шафрановга, Башкортстанга. Аңа җитә алмады бу. Бу значит 22 мартта мартта 11 мартта килә бу. Моның муенында жаллар барлыкка килә, муенда опкөл барлыкка килү белән бу инде шуннан соң онкодиспансерга җибәрелде. Биопсиялар ясалды, шуннан соң моны онкология табылды инде. Системаны рәвештә фельдшерлар белән, врачлар белән аналог фарсин коллегияләр безнең Рөскәнә сөйләшү булып инде бу темага синең белән шуңа күрә без балдан күрергә тиеш, без алдан ул эшләрне булдырмаенча үзебездән торган эшләргә тиеш уйлар пока күп бар, күп тавзанлы карарына күп динамика бар. Особенно онкологияны күп кимолог бар синдерә, күп бар пока. Нәтиҗәләрне бик хәтерле. Шуңа күрә бу теге 25 алдыннан гына түгел, алдан планлаштырып, бу җирле буенча кафене прогнозы кем нәрсәне можно через видеоконференция или башка формасын табырга булайлар ачканы бик мөмкинлекләр бар. Кеше бит инде бар икәр кеше мал тугы бит инде бу көндә. Без мал буенча утыра шулай бер көндә. Прогноз итеп кеше буенча фельдшерларны, врачларны кирәккән урында торганда планлы формация системалар ашлашына алып тиеш уйлар бар. Башка без искилүче күпдер үлемне булган. Быел үзем барлык булмаган яшьсезләргә карата бер җинаять эше кузгатылды. Бу безнең Валиев 2006 елда Михайлов авылыннан шундый балага сугып акча таләп итү буенча безнең пока шул бер привлечение несовершеннолетнего булып тора. Шулай барлык булмаган балалар белән эшләүче инспекторлар тарафыннан, участковыйлар белән балаларны тиешле тәрбия бирмәүче ата-аналарга карата безнең 24 административ бекетмә төзелде. Булар безнең Киров, Актаныш, Сәфәр, Яңаэлем, Аеш, Бугады, Ушал җирлектәреннән 2002 елда Яңаэлемнән таныклы булмаган килеш машина белән идарәткән өчен кырланылды. Син сөйләгән дисәң шулмы? Аны салып та 16 яшьтә. 8 булайdı декабрь. Декабрьдә 18 була. 2004 елда безнең шулай ук var umman балаларның сыйнау буенча. Сабай. Минекеләр бар инде. Беренче ноябрьдә сүрәт булган балалар бар. Күптән кирәк инде. Шушы 2-9 класс укучысы бу. Аларның шул беренче ноябрьдә связанный балалар. Инде тип карадык без аны. Нигәдә сигнальный карталар кетеп карадык, сирия пакетте Насыровка инде алмаганнар сезне. Şunun ben teması oldu yine. Ama arkadaşlar rahmet alarma akıllı oturup özlerinin kalanlarına cevap verirler dedim. No, 2 saat olan çıkarsa конечно, bitler özlerine de Allah'ın mı? Allah'ın. Şu hükümetlerden birge bir şey kadar yırtılan bağlar var. Hani teknikinde oladı başka başka ikinci mektepten ya tertip oluşlar. Nej. Sen ne olsa da seriösen. Sizden seriösen toplayıp bu. Sizden taraflara nasıl tabii simyadan değil, aileden de tabii anlamadım. Aile anlamadım mesela itiraz yapıyorum. Nasıl aileden olabilir? Meydan diyeniz. Adam bir sizden bana. Ama aleminde bir şey yapmak sevmiyorum. Personel. Tereke. Bu tarafımızdan bir şey yapmak peşe problemi. Belki gelmişsin problemi. Lagi normal teknik olarak integralıyız. Ancora işin neticesi, işin işleri var bu sizden şuraya bir. Bular bizning rol altında spekulasyonlar kullanıp idare etüşçüler sonu bizning 29 uçurak. En ko'pi bizning Aktaныш җирлегендә 12 uçurak. İdarəçilərdən yoxsun? Yox, onlar kanlar. İdarəçilər olsa belə şey, sizə portretdən çıxarıb bunu alıya qoy. Aslında sizə lişni aytmıyorum. Yetakçiler tərtib çıxardı. Aktaныш җирлегендә 12 uçurak, Kəskə җирлегендә 1 uçurak, Kujakadan 1 uçurak, Şuraka җирлегендә 3 uçurak, Urazay җирлегендә 1 uçurak, Buğada җирлегендә 2 uçurak, Səfər җирлегендә 1 uçurak, İski Xırma җирлегендә 1, Әлем җирлегендә 2, Aktaныш җирлегендә 2, Аккuz җирлегендә 1 uçurak,
Usta jillигинде bir şirak, hem Batsoqsu jillигинде bir şirak. Kalan indi mümkünlükten faydalı edeskile, bizden koronavirüs boyunca indi күшейтілген іш алып барылар. Шуңа күрә үзегез дә җәмәгать орыннарында битлекләрегезне киеп эшләсәгез, үзегезне дә саклагыз. Яннары любой фотография итеп алсалар, үзегез үк төзүче буласыз бу протоколларны. Үзегезне саклыйк һәм җәмәгать орыннарында, магазиннарда битлекләр белән һәм перчаткалар белән куллануыгызны сорыйм да таләп тә итәбез. Шуңа башкалары бар орыннарда kimler nasıl kontaktta ülkede barabarlarını kisatı, şuluk satışlar, magazinler işte başka bizden halk müracaat eden orunlar, başka bölükçeler var. Zeybanın bölükçeler var. Her birisinin tam bir kavat yerip şey, hızlıcalıkta tam bir kavat etiyalarlara, yetekçilerine dikkatetler. Her birisine dikkat, her birisi bunlar için informasyon bulga dişen, bizden tırganın işlerine dişende sanlar, uyni tırgan sanlar doğru bu hakkında. Magazinga kişi bitliksiz kirerken, ona da штраф salına, individual предпринимательге bizden kubrak штраф salına kirtken için ularını saklarga tiyiş, kirtmezge tiyiş, özleri kora bitirge tiyiş. Aslında ona da işlerini alıp barsağız idi. 2020 yıldan sosyal yardım ko'rsatuv 5 yo'nalish bo'yicha olib borila boshladi. Birinchi yo'nalish ishsizlarni ishga o'rnashtiriv. Yil boshida uyushmalarga shaltiratib biz endi ishga o'rnashtiruvni taqdim etdik. Hamma shu ish natijasida bizning agrofirma Elakdan 4 kishi, Noratlıdan 6 kishi, agrofirma Oqtanishdan 1 kishi, Oqtanish ipi pishirish kombinatidan 1 kishi, Şok patrondan 1 kishi ishga o'rnashtirildi. Shuni aytib uzasim kela, bu kishilar zarplatlarından tish oy sayin üsteme 10.085 so'm akcha olib borishaqlar. Bizning endi yillik kvota 14 edi, 13 kishi ishga o'rnashtirildi. Bizning birgina kishini ishga o'rnashtirasimiz qoldi. Shaxsiy ishmakarlik yoki o'z mashg'ullik tirkav o'zining ishini boshlab jibarish uchun 2 kvota berilgan edi. Oqtanish yerligidan 2 kishi o'z mashg'ullikka tirkaldilar ham o'zlarining ishlarini boshlab jibardilar. 18 yaşı to'lmagan 5 ham ondan da ko'proq bolalari bo'lgan oilalarga yordam ko'rsatuv yüzünden bizning 10 kishiga 10 oilaga plan berilgan edi. 16 oilaga sotskontrakt tuzib biz yil davomida ularga пособиялар to'layapmiz. Ondan endi bizning eng oqsagan yo'nalish qala ağır turmush situatsiyasida qolgan oilalarga yordam ko'rsatuv. Bizning yil davrida 37 kishiga oilaga yordam ko'rsatilirga tegish edi. Biz aylamani birgina kishiga o'tadik. Ham endi fursatdan foydalanib, mening avul boshliqlariga murojaat etdim. Shinnatda avul yerliklarida bek og'ir holda yashagan oilalar bor. Biz ularga yordam ko'rsata olamiz. Avul boshliqlarına, avul yerliklarına hatta 2 kishi olib kelsalar, biz ularga yordam ko'rsatar edik. Bu charalarni o'tkazish uchun, ularga oilalarga yordam ko'rsatuv uchun bizga 10 milliondan ortiq akcha berilgan. Bu yordam tövəndəgi iştiraklarda berila ola. Kommunal to'lovlarda burchlari bo'lgan oilalarga, bolalar akchasini to'lovga burchlari bo'lgan oilalarga, ishsiz qolgan oilalarga, ishga o'rnashgan kishi yoki o'z mashg'ullik o'zagida tirkalgan kishi, bolaning atisi belgili bo'lmagan anilarga so'zga aliment yo'llab olgan kishi. Ondan qaysi so'roqlarni taratib turgan. Bular yil oxirina xatli berilgan endi. Tezroq taratsak, ular tezroq foydalanib turadi. Gaz kotelin ham elektr shiboqlarini alıştırу uchun beriladi. Biz kishilarni kranodan oldik. Oy sayin millani berib Snoslar bo'yicha burchlari bo'lgan kishilarni atrobatga boshlagan. Bolalar bog'chalarini to'lovda burchlari bo'lgan kishilarni oldik kranodan. Ağır simyalar yeterlik bu mümkünde. Akramlar her birisine reaksiya yasab, vaktinde reaksiya yasab, Putin tarafından, Minixanov tarafından indi yordam choralari var, ularni vaqtida yetkazib, ulardan foydalanib, indi ishda bo'lmalarini, avul simyalarni, neredeyse men aytdim, ilgini berdik siz spesifik tuzib, elementar bizlarga protokol var bo'yicha yordam etarga tirishib mumkin. Oqtanish başta bizning o'lim yo'q tuğu birov, seferde o'limda var, tuğuda var. Usuda o'limda yo'q, tuğuda yo'q. Shunga ko'ra bizning endi
туу болгон, өлүм болмаган Октаныш баш биринчи орунда була. Сәфәр җирлегендә безнең тууны исәпкә алып, икенче орында, Сәфәр белән булса икенче орында инде безнең. Кызылжанында кемнәр сыйнаганда? Кызылжанда безнең менә Ямалы, Бугады, Пушы җирлекләре. Яңа Кызылбакчы бутырдылар. Январь айы нәтиҗәләре буенча Иске Бугады җирлеге күгәрченгә лаек булган иде. Монда безнең Бугадыда мәсәлән 4 үлем, туу юк булып тора. Һәм районда булган 2 янгынның берсе Бугады җирлегенә туры килә. Менә бу башка җирлекләрдә янгын булмаганнарда беренче урын булса, янгын булган 2 җирлек безнең 26нчы урын. Шуңа күрә без инде бөтен яктан да саклык чараларын күрергә бурычлы булып торабыз. Шулай безнең җәнҗаллар менә Октанышта 3, әйтеп киттем бит инде аларның Суксуда берәү, Пушида берәү һәм Ямалыда берәү. Менә бу җәнҗал булмаган җирлекләр беренче урында булса, калганнар инде 23, 24, 25, 26нчы урыннарда булалар. Шуның өчен менә бу факторларны мин инде ой сайын әйтеп китәм. Менә булар бик нык тәэсир итә урыннарга. Слайдларны нәрсәләрне карабыз кирәк. Күрмәй слайдларны. Так, давай, Рамис, кил. Давай.